Аллаһ субхану ва тааля Коръән Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Я айюһаллазина аману дхулу фис силми каффа." Эй иман китергән бәндәләр! Ислам диненә ди бөтенләй керегез ди. Ягъни монда мин мусульман, монда мусульман түгел. Өйдә мин намаз укыйм, ләкин хатын хатыным белән мин мусульман түгел, башкача элемтә төзим. Дин буенча, ислам дине буенча түгел. Алай түгел. Бөтенләй ислам дингә керегез ди. Монда да мусульман булыгыз, бизнеста да мусульман булыгыз, гыйбадәттә дә мусульман булыгыз, муамәләдә дә кешеләр белән мусульман булыгыз. Кайда гына булмыйсыз, нинди генә вакытта гына булмыйсыз, нинди җирдә генә булмыйсыз, Аллаһ субхану ва тааля кушканча яшәгез ди Аллаһ Тәгалә. Бөтенләй керегез дингә. Бөтенләй динне Аллаһ динен кабул итегез. Чөнки ул диндә кимчелек юк. Аны Аллаһ субхану ва тааля безгә индергән. Без Аллаһка гел гыйбадәттә һәм әлбәттә Аллаһка итаат итеп, бәхеткә ирешер өчен индерелгән ул. Бу дөньяда һәм әлбәттә киләчәктә дә. Ләкин ни кызык, кайбер чакларда мусульманнар арасында хатын-кыз булсынмы ул, ир кеше булсынмы, хатын ир булсынмы ул, җәмгыятьтә кардәшләр булсынмы ул, бер бәхәс килеп чыга да, аралары бозыла, дошманга әйләнәләр. Омар бин Хаттаб турында бер сахаба шундый сүз әйтә, без ди Омар белән йөз ничә сорауда төрле фикердә ди. Йөз ничә сорауда төрле фикердә ди. Ләкин әгәр дә Омар менә бу этне бер эткә күрсәтеп әйтә, этне яратса, ярата дисәләр, мин дә Гомарга карата мәхәббәт ягыннан ул этне үзем дә яратам ди. Ягъни нинди генә араларында бәхәс булмасын, нинди генә мәсьәләләрдә төрле фикер булмасын, алар барыбер бер-берсен Аллаһ ризалыгы өчен яраталар ие, араларын бозмыйлар ие. Ә бездә бер кечкенә дә бәхәс килеп чыга. Берәр фикердә, бер мәсьәләдә төрле фикер була, була да, ара, араларына дошман керә, бозалар араларын, ызгышалар, таралышалар, әрләшәләр. Соң без бит сәхабәләрдән яхшырак түгел. Без бит сәхабәләрдән яхшырак түгел. Без пәйгамбәребездән дә яхшырак түгел. Алар безгә күрсәттеләр ничек муамәлә төзергә. Чөнки пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейһи вәсәлләм Анас ибн Маликтан бер хадис килә, Хасан яхшы хадис дип килә. Куллю ибн Адам хатта. Һәрбер адәм баласы хата кыла. Һәрбер адәм баласы хата кыла. Без дә хата кылабыз. Адәм баласы кайбер чакларда тырыша башка кешеләрдә гаеп табырга, үзе гаепләр турында оныта. Ләкин бу хадис күрсәтә, синдә дә хата бар, анарда да хата бар, һәрбер кешедә хата бар. Шуны белергә кирәк, мусульман кеше бер-берсенә кардәш, яисә иптәш булсынмы, изгелектә генә түгел. Кеше изгеге салих булса, все, мин синнән дус. Гөнаһ кыла икән, все, мин сиңа дус түгел. Алай түгел. Нинди генә очрак булмасын, мусульман мусульман кешегә, хатынына, гаиләсенә, балаларына, җәмгыятенә карата ул кардәш. Чөнки шайтан гер алары араларын бозырга тырыша. Ни яктан кардәш? Әлбәттә, изгелек кылганда без ярдәм итәбез. Ләкин гөнаһ кылганда без тоткарлыйбыз. Анарга нәфрәтләнмибез. Ягъни без мусульманнар буларак адәм баласын, кешене гөнаһтан аерырга тиешбез. Гамәлне, гөнаһ гамәлне без яратмыйбыз. Без анарга дошман гамәлгә. Ләкин кешесен Аллаһ ризалыгы өчен без яратырга тиешбез. Һәм без аны беләбез, сахих хадиста килә, искә төшерәм сезгә. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху әйтә, "Унсур ахака залиман ау мазлуман." Ярдәм итте кардәшеңә, братыңа ди. Ул залим да булса, мазлум да булса, икесенә дә булыр. Шул вакытта сахабәләр сорау бирәләр. Ярый, аңлашылды. Кемгә гаделсезлек эшләнелә, анарга ярдәм итү без аңлыйбыз. Ләкин ничек гаделсезлек китерә кенә кешегә ярдәм итәргә дигәч, ул әйтә, тахҗузу, тамнаух миназ-зулм. Анарга ул золымлыкны, гөнаһны эшләргә бирмәгез ди. Фа инна залика наср. Менә шул сезнең аңа карата ярдәм була ди. Бу Сахих Бухарида килгән хадис. Шуңа күрә, кардәшләрем, нинди генә очрак булмасын, нәрсә генә булмасын, шуны аңларга кирәк. Без динебездә, тормышыбызда хискә таянып гамәлләр кыла алмыйбыз. Хискә таянып сүзләр әйтә алмыйбыз. Чөнки алар әгәр дә алай эшләсәк, тормышыбызга да, гаиләбезгә дә, динебезгә дә, җәмгыятебезгә дә зар китерәбез. Чөнки ул вакытта Омар ибн Абдулазиз әйткәнче, кем дә кем белмичә берәр гамәл кыла икән, күбрәк зыян китерә файдага караганда. Монда да бу кеше ничи хискә бирелеп эшләсә, кардәшләрем, зыян китерергә мөмкин. Ә бит Умар ибн Хаттаб әйтте, кунна аззалли каум, без түбән дәрәҗәдә булган кеше булган идек, шундый кавым булган идек, түбәнсетелгән кавым булган идек. Фа ин аазана Аллаһу бил ислам, Аллаһ Тәгалә безне ислам дине белән күтәрде ди. Фа иза бтагайна аль-иззата бигайри ма аазана Аллаһ, әгәр дә без ислам диненнән башка бер нәрсә белән үзебезне күтәрмәкче булсак, әзәлләнә Аллаһ, Аллаһ Тәгалә безне түбәнсетә. Ничек моны аңларга? Ягъни нинди генә очрак булмасын, нинди генә вакыт булмасын, әгәр дә без Аллаһ кушканча һәм Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху кушканча эшләсәк, үзебезне күтәрәбез, гаиләбезне күтәрәбез һәм безнең җәмгыятебезне күтәрәбез. Рухи яктан булсын ул, матди яктан, бөтен яклап күтәрәбез. Аллаһ Тәгалә безне күтәрә бара. Ләкин әгәр дә без үзебезчә эшләсәк, Менә бу юл белән күтәреләм дип әйтсәк, кешене түбәнсетеп, кимсетеп, акчасын бирмичә, яисә рәнҗетеп, адрессыз рәвештә, гаиләдә булсынмы ул, хатынга карата, иргә карата булсын, балага карата булсынмы, Аллаһ Тәгалә безне түбәнсетә. Мисал өчен китерәм, кечкенә генә мисал. Бу мисал башка безнең тормышка да мисал булып бара. Мәсәлән, аерылышалар. Һәм Инстаграмда язып куя инде хатын-кыз. Ире белән аерылыштым, чөнки әйдә китте бу. Бөтен ирнең бөтен гаепләрен язып чыга бу. Ләкин асылда кемде ул түбәнсетте, түбәнсетте? Кемне? Ирен түгел, үзен кимсетте ул. Үзен түбәнсетте. Чөнки гөнаһ кылды. Мусульман кешенең гаепләрен ачты. Һәм Аллаһ Тәгалә әле аның да гаепләрен ачак, ач, ачыр. Ләкин менә шул гамәл белән бу хатын-кыз, яисә ир кеше булсынмы, аерылышкан хатын-кыз турында язып куяган бөтен кешеләргә, ул үз дәрәҗәсен төшерә, чөнки иң беренче ул гөнаһ кылды, кылды. Ул үзен күрсәтте. Мин ди, әгәр дә берәр чак чыкса, сезнең турында бөтенесен сөйлим ди. Хатын турында сөйләгәч инде, синең турында да сөйли ул, минем турында да сөйли. Ягъни үз дәрәҗәсен төшерде дигән сүз. Һәм шулай бөтен тормышыбызда, кардәшләрем, әгәр дә Аллаһ кушканча, Пәйгамбәребез Мухаммад кушканча тырышсак, эшләсәк, хәтта хата кылып кире кайтсак, Аллаһдан гафу сорап, кешедән гафу сорап, Аллаһ Тәгалә безнең дәрәҗәбезне күтәрә. Балалар белән булсынмы? Кайбер чаклар без арттырып җибәрәбез. Шул вакытта без нишләргә тиеш? Туктарга һәм баладан гафу сорарга. Ләкин кайбер әти уйлый, ничек инде мин хәр баладан гафу сорыйм ди. Мин бит дәрәҗәмне төшерәм. Юк. Әгәр дә гафу сорамасан, дәрәҗәңне төшерәсең. Ләкин әгәр дә гафу сорап, сорасан баладан, беренчедән күрсәтәсең, һәрбер кеше хаталы. Икенчедән баланы өйрәтәсең, әгәр дә син гаделсез рәвештә эшләдең, гафу сорарга кирәк дигән мисал күрсәтәсең. Һәм өченчедән балаң сиңа тагын да якынрак була башлый. Шулай бөтен-бөтен тормышыбызда, кардәшләрем. Шуңа күрә бу Омар ибн Хаттаб әйткән сүзләргә карасак, кардәшләрем, без бер кайчан да арабызга шайтан кертергә тиеш түгелбез. Берәр сорау бар икән, ул сорауда, ул мәсьәләдә безнең төрле фикер булса да, бернинди гаеп юк. Сөйләшергә мөмкин. Булмаса, ярый, ул үз фикерендә кала, син үз фикерендә. Ләкин арабызда Аллаһ ризалыгы өчен дигән мәхәббәт даими рәвештә булырга тиеш. Чөнки әгәр дә шулай бер-беребезне яратсак, кыямәт көнне кыямәт көнне Аллаһының күләгә астында астында булырбыз. Бу бер яктан, һәм икенче яктан үзебезгә сорау бирергә тиешбез. Менә әйе, теге кеше хаталанды. Теге кеше, теге кеше үз фикерендә йөри. Ә менә мин аны төзәтер өчен, Җәмгыятебезгә изгелек кертер өчен, игелек кылыр өчен үзем нәрсә эшләдем? Үземдә гаеп юк микән дигән үзебезгә сорау бирергә тиешбез. Аллаһ Тәгалә кардәшем һәрберебезгә дә иминлектә бердән-бер яшәргә насыйп әйләсә иде. Төрле фикергә карамастан, төрле милләткә карамастан, төрле уйларга карамастан, Аллаһ Тәгалә бердән-бер безне эшләсә иде һәм бердән-бер шул вакытта булабыз, кардәшләрем, кайчан өстебездә беренче урында Ислам дине анын кануннары булганчага кадәр. Үзебез хисләр түгел, Аллаһның кануннары, Аллаһның сүзе һәм аннан соң Пәйгамбер Мухаммад сүзе һәм ул әйткән, эшләгән, кылган гамәлләре өстендә торса, шул вакытта үзебезнең дәрәҗәбезне күтәрәбез, тормышыбызның, гаиләбезнең, җәмгыятебезнең һәм әлбәттә бердәнбер булачакбыз. Ә бердәнбер булсак, үзебезгә дә җиңелрәк яшәргә, яшәргә булачак, кардәшләрем. Субханакаллаху бихамдик, ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.